Өстәлегездә тәмле печеньеләр, кытырдап торган конфетлар, әни пешергән торт, искиткеч тәмле туңдырма тора ди. Селәгә яга башладымы инде? Берәр баллы бер ашыйсы киләме? Ни өчен шулай соң? Баш миендә барган кайсы процесс тәм-тоннан баш тартырга ирек бирми? Шикәр ул гомуми термин. Аны молекулаларның тулы бер классы өчен кулланалар. Бу углеводлар. Аны бик күп ризыкларда һәм эчемлекләрдә табарга мөмкин. Сез сатып алган тәм-тоннарның язуларын гына карагыз. Глюкоза, фруктоза, сахароза, мальтоза, лактоза, декстроза һәм крахмал. Булар барысы да шикәрнең төрләре. Шушы ук сүзләр фруктозага бай кукуруз сиропында да, җиләк-җимеш суында да, балга да кагыла. Шикәр конфет десертларда гына түгел, томат соусында да, йогуртта да, кипкән җимешләрдә, хуш исле эчемлекләрдә һәм иртәнге ашыгызда да бар. Шикәр бөтен җирдә булганга, аның баш миенә ясый торган йогынтысын аңларга кирәк. Шикәр сезнең телегезгә эләккәч нәрсә була? Сез бераз гына шикәр ашасагыз да, аны тагын ашыйсы килә башлыймы? Кукуруз кисәкләре ашап карагыз. Аларда булган шикәр телдә урнашкан тәм-томны сизә торган тәм рецепторларын кушып җибәрә. Бу рецепторлар баш мие көвсәсенә сигнал җибәрәләр. Һәм аны бу сигнал алгы миенең бик күп бүлекләренә шул исәптән баш мие кабыгына тарала. Баш мие кабыгының төрле өлешләре төрле тәмнәрне айыру өчен җавап бирә. Ачыны, тозлыны, әчене һәм безнең очракта баллыны. Бу урыннан әлеге сигнал дәртләндерү системасын активлаштыра. Дәртләндерү системасы исә баш миенең төрле өлкәләреннән уза торган электрик һәм химик агымнардан гыйбарәт. Бу катлаулы система, ләкин бу безнең баштагы бер сорауга җавап бирергә булыша. Уны тагын кабатларга кирәкме? Шоколадлы торт ашаганда туган шундый җылы, күңелле хис-хәрәтен хәтерлисезме? Бу дәртләндерү системасының эндәшүе. Ничек тәмле ди ул. Бу хис ашаганда гына уянмый. Аралашу, җинси якынлык һәм наркотиклар дәртләндерү системасын активлаштыра торган һәм кичерешләргә кайбер мисаллар гына әле. Әгәр дә дәртләндерү системасын артык актив булса, шундый күңелсез вакыйгалар башлана. Контроль югала, нәрсәне дә булсынык эшлисе килә һәм шикәрне кичерә алмаучанлык арта. Әйдәгез, кукуруз кисәкләренә кайтыйк. Алар сезнең ашказанга китә һәм ахыр чиктә эчәклекләргә эләгә. Анда ниләр барганын беләсезме? Анда да балны туя торган рецепторлар бар. Алар тәм рецепторлары түгел, ләкин алар сезнең тук булуыгызны белдереп, баш миенә сигналлар җибәрә. Сез өстәп ашаган шикәрне эшкәртер өчен күбрәк инсулин кирәклеген хәбәр итә. Дәртләндерү системасының төп валютасы домофин. Баш миенең алгы өлешендә домофин рецепторлары бик күп, ләкин алар анда тигез урнашмаган. Кайбер урыннарда алар күбрәк, ә кайдадыр азрак. Домофинның бу кайнар нокталары дәртләндерү системасының бер өлеше. Алкоголь, никотин яки героин кебек наркотиклар домофинга бик көчле тәэсир итәләр. Һәм кайбер кешеләрне бу рәхәт кичерешләрнең кабатлануын эзләргә мәҗбүр итәләр, ягъни даими бәйлелек тудыралар. Шикәрдә канга домофин бүлүенә китерә, ләкин ул наркотиклар кебек көчле тәэсир итми. Брокколинең берниндә эффекты юк. Һәм күрәсең, бу балаларның яшелчә ашарга теләмәвен аңлатадыр. Сүз уңайыннан сәламәт ашау турында. Әйтик, сезнең ашыйсыгыз килде ди. Һәм сез яхшылап ашарга карар кылдыгыз ди. Булай эшләгәндә дәртләндерү системасының кайнар нокталарында домофин күләме артып китә. Ләкин сез берничә көн рәттән бер ризыкны ашасагыз, домофин күләме ул кадәр югары булмаячак. Моның сәбәбе шунда ки, ризык мәсьәләсе буенча безнең миебез яңа яки гадәти булмаган тәм туйларга аерым игътибар бирергә өйрәнгән. Нигәме? Ике сәбәп бар. Беренчедән, бузылган ризыкларны айырыр өчен, икенчедән, безнең ризыкларыбыз күп төрле булса, барлык туклыклы матдәләрне тупларга мөмкинлекләребез зур була. Ризыкның күп төрлелеген саклар өчен без яңа продуктларны айыра белергә тиеш. Һәм шунысы мөһим. Без гел яңа төрле ризык ашап карарга теләргә тиеш. Шуңа күрә берәр ризыкны ялыксак, домофин күләме тигезләнә. Ярый, ашыйсы килгәч нәрсәдер ашап куйдык ди. Файдалы һәм туклыклы ашамлык урынына берәр баллы нәрсә белән капкаласак ни була? Әгәр дә сез шикәрне сирәк ашасагыз, яки бер утырда шикәрне аз кулланырга тырыша торган булсагыз, организмдагы эффект файдалы ризык ашагандагы кебек булыр. Ләкин шикәрне артык күп ашасагыз, домофин күләме тигезләнмәячәк. Ягъни шикәрне күп ашагач, сез үзегезне яңадан һәм яңадан яхшы итеп хис итәчәксез. Бу яктан караганда шикәр наркотикка якын кебек. Нәкъ менә шуңа күрә кешеләр үзләрен тәм-тоннан башка яши алмаган кебек хис итәләр. Шикәрнең төрле төрләре турында искә төшерегез. Һәрберсе уникаль аларның. Ләкин без аларның кайсы гына ашасак та, баш миенә домино эффекты китәчәк. Ул исә рәхәт хис кичерешләргә илтәчәк. Артык күп, артык еш һәм кысалардан чыгарга да мөмкин. Әйе, шикәрне артык күп куллану баш миендә бәйлелек эффекты булдыра ала. Ләкин сирәк-мирәк ашап куйган торт кисәге сезгә зыян китермәс. Гыйлем проекты өчен Фируза Шәйхуллина укыды. Татарстан радиосында яздырылды. Гыйлем 2016.